Нәрсәдер оныттым. Мені поезд бір сағаттан. Съемкаларны бүгін кеш башлайлар. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле? Сен шундай игътибарсыз, Илсур. Мен сиңа одна бойы сөйледім. Гали абаның съемкалары деп. Тәртипле бол, яме? Пока. Мен вообще-то перловка турында. Яшәүләрен Синнән башка дөньяда Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Йөрәгенең саф хисләрен Кабул итсин таплама Чәчкәләрнең бәйләмнәрен Кабул итсин ташлама Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Бер-беребезсез булмай. Яратам дип дәшүләрен Түгел һич тә башкага Шын мәхәббәт кичергәннәр Барыберне ярата Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызларда балкып янмай Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Йолдызларда башка Синнән башка айда башка Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Синнән башка Синнән башка миндә башка Миннән башка синдә башка Бер-беребезсез булмай Снято! Егетләр, кызлар, зур рәхмәт барыгызга да. Пока-пока. Пока-пока.